Кортлар йортында 50 өлкән кеше тәрбияләнә, өлкәннәр арасында ир-атлар күбрәк. Өлкәннәрнең буш вакытын файдалы итү өчен төрле чаралар оештырыла. Арада кул эшләре белән шөгыльләнүчеләр, смотр конкурсларда катнашучылар да бар. Тут наглядно, тут даже таких красивых слов не надо, все собрано, все чистота, порядок со стороны технических и также нянь, которые ухаживают за тяжелобольными. По отношению друг к другу, тут и горе, и радость, все открыто. Как бы жизнь коммунальная, ничего не скроешь, все на виду. Я хочу сказать, что руководство, которое перед нами ведет ответственно свою работу, они относятся к этому очень ответственно. Көп жүреймін орамда. Магазинларға барам, бұстарға барам. Onlarga жеу көрдім енді. Түрістен мұстимге жеу көрдім. Жеу көрмесем, мен 90-ға жетмесейм әлі. Рамазан башланганнан бирле биредә ифтар ашлары үткәрелә. Игелекле эшмәкәр Илгиз Исламов гаиләсе атнага 2 тапкыр ифтар әзерли. Өлкәннәр арасында ураза тотучылар бик аз, әмма игелекле райондашларыбызга алар барысы да рәхмәтле. Шәмбе һәм пәнҗешәмбе сайын айның Рамазан айының үзебезнең районыбызның күренекле кешеләре, мәрхәмәтле ияләре, Исламовлар гаиләсе Илгиз Закиян улы белән Кадрия Яфар кызы өлкәннәребез өчен мул табын өстәле әзерлиләр. Рамазан аенда гына түгел, ел дәвамында учреждениебызга зур ярдәмнәрен күрсәтәләр. Илгиз Закиевич и Кадрия Якфаровна, разрешите выразить вам благодарность за вашу доброту, заботу о доме престарелых, заботу о нас и за шикарный обед, за подарки на каждый день. И желаем вам процветания, счастья в семье, любви, радости. И пусть ваши благородные дела вернутся вам в 10-кратном размере. Илгиз хәзрәт өлкәннәр белән җомга саен очраша, вәгазьләр укый, өлкәннәргә дугалар өйрәтә, ифтар ашларында да катнашырга тырыша. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хәдисендә әйтә, кемдә кем бер кешегә авыз ачтыруга сәбәпче була икән, яки бер кешене авыз ачтыра икән, аның әҗер савабы шулай ук анарга да кагыла диде, һәм анарга да була диде. Һәм ураза тоткан кешенең уразасы бер дә кимеми диде. Һәм шуның өчен кайчан без үзебезнең малларыбызны сарыф итәбез кемгәдер авыз ачтырга эшләгән кешегә һәм шушыны уздырган кешегә әҗер савабы кайтачак дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Гомумән, кортлар йортында тәрбияләнүчеләргә ярдәм итәргә теләүчеләр аз түгел, ди интернет җитәкчелеге. Дини бәйрәмнәрдә күчтәнәчләр китерүчеләр дә, зурлап ашлар үткәрүчеләр дә бар. Киң күңелле игелекле райондашларыбыз аз түгел димәк, игелекле гамәлләре үзләренә кайтсын дип телик. Римма Авзалова, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.